TMTV. Һәрвакыттагыча бөек татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова. Бу атна нинди яңалыклар алып килгән? Кем әти булган, кем артык килограммнар җыйган һәм кем клип төшергән? Хәзер барысын да сөйләрмен. Шоу-без тапшыруын башлап җибәрәбез. Кахировлар гаиләсендә куаныч. 16 март кече уллары Рөстәмгә 3 яшь тулган. Бу көнне алар җылы гаилә мөхитендә уздырганнар. Филүс инстаграмында фотолар белән бүлешкән. Үзебез бәйрәм итәбез. Үзебез улыбыздан күзне ала алмыйбыз. Әле кичә генә ул туган иде. Әле кичә генә ул нәни сабый иде. Менә шулай 3 ел узып та киткән. Гаҗәпләнәбез дигән язу язып калдырган җырчы Филүс Кахиров. Ә менә Лилия Хәйруллинаның инстаграмын күзәтүчеләр аптырашта. Җырчы бик нык авырлык җыйган, хәйран гына тазарган. Видео астындагы язманы укымаучылар ни булганын аңламый калырга да мөмкин. Ә чынлыкта бар да бик гади. Лилия Хәйруллина монтаж ярдәмендә үзен тазарткан. Өйдә утырсам, менә шундый булыр идем диеп, үзе турында видео төшергән. Руслан Зөлкәрнәев исә яңа клип тәкъдим итте. Гомеремнең шундый чоры җырына төшерелгән видеоны сез көн дәвамында TMTV телеканалында карый аласыз. Ә без сезгә тизерын тәкъдим итәбез. Үзем салган сукмагы буйлап Менәм гомер үрләренә Дәртле хисләр, матур уйлар Яратулы йөрәгемдә Артка бармый, алга китми Яшәвемдә бүгенгедә Туып тора, артып тора Матур уйлары күңелемдә. Артка карап үкенерлек Күңелемнең юк борчуы. Түгел башы, түгел соңы Гомеремнең шундый чоры. Мөнир Рахмаев күптән түгел генә тормыш иптәшемнең декретта да шөгыле булсын өчен матурлык салоны ачтык әле дигән иде. Юкка гына булмаган икән. Шул вакыттан алып гаилә сабый тууга әзерләнгән. Ул дата килеп тә җитте. 18 март көнне парның кыз балалары туды. Кызым э, родилась 18 марта в 4:30 утра в городе Казани. Планировали, вообще, конечно, честно говоря, чтобы ребенок родился за границей, но немножко, вот видишь, в связи с, с тем, что сейчас выезды запрещены, так из-за то есть не получилось. А так хотели, конечно, уехать за границу, чтобы ребенок родился там. Родилась э, здоровая Аллага шөкер, э, исән-сау, такая прям красавица у нас күз тимәсен. Рост хороший, то есть вес хороший, в общем, все нормально, әлхәмдүлилләһ. Я счастлив, мин бәхетле. Мөнир, без сине чын күңелдән, ихластан котлыйбыз. Кызыгыз бәхетле, сау-сәламәт, матур булсын. Рамил Шәрәпов бик кыю хәбәр белән чыга. Кредит түләүдән баш тарта ул. 15 апрельгә кадәр карантин. Без җырламыйбыз, өйдә утырабыз, кредит та түләмәячәкбез, ди ул. Ну, бу әлбәттә инде шаяру. Юморист Рамил Шәрәпов шул рәвешле халыкның кәефен күтәрә. Ә Шәрипҗановлар гаиләсен кайгы баскан. Елына ике мәртәбә өйләренә сары кырмыска тула икән. Гөлназ әлеге афәттән ничек котылырга белми. Кулланмаган ысулы калмаган. Бу сары кырмыска астан керәме, өстәнме, күршедәнме, аңлап булмый. Бөтен тишекне суырттым. Барыбер бетми. Илсур көлә, аларның да ашыйсы килә ди. Көлсәң көл, еласаң ела инде монда, ди Гөлназ. Дуслар, бәлки әлеге афәттән котылу ысулын сез беләсездер? Илсур һәм Гөлнар Шәрипҗановларга хәбәр итәрсез. Дуслар, исегезгә төшерәм, язның төп чарасы TMTV премияләрен тапшыру тантанасы якынлаша. Шул уңайдан Южный сәүдә үзәгендә ачык концерт булып узды. Репортажга күз салыйк. Сәлам, дуслар, без бүген Южный сәүдә үзәгендә һәм бүген монда TMTV премиясенең презентациясе. Ә, Шул уңайдан Татар радиосының ачык студиясе үзегез күреп торасыз һәм инде кичкә концерт булачак. Ләкин бер генә әйбер бар, мин үз киемнәремне онытканмын. Ә, Ләкин нишләргә дип мин баш ватып тормадым, чөнки Южный сәүдә үзәгендә LTV кибете бар. Хәзер шунда барып киенеп киләбез. Ә, Дуслар, әле без икенче катта идек, хәзер төшәбез беренче катка. Ә, Нәкъ тә монда урнашкан LTB кибете. Әйдәгез безнең белән. Исәнмесез? Хөрмәтле дуслар, менә әлеге образда сез мине бүген ә, әлеге сюжетта ахыргы тапкыр күрәчәксез. Киттек, чираттагы образны киеп карыйбыз. LTV кибетенә мең рәхмәтләр. Без бүгенге репортажга, без бүгенге концертка әзер. Киттек. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, рәхмәт, сау булыгыз. Менә шундый ачык йөз белән э, каршы алалар, ачык йөз белән озатып калалар. До свидания. Рәхмәт. Киттек, без әзер. Ялгызым ятам туңып. Чәчкә җырлый Татар радиосының ачык студиясе һәм Чәчкә гитарага уйнап үзе җырлый. Апа, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер. Сезне якынлашып килүче бәйрәмнәр белән. Нәрс- Әйдәгез болай гына болай, болай гына аралашабыз, болай гына. Без менә теге болай гына буламы? Сүндерсен. Э, Бу концертка белеп килдегезме? Белеп килдек. Каян ишеттегез? Әй, белмим инде, дидән телевизордан да. Телевизордан. Ярар, концерт, концерт башлана. Бик тиздән концерт башлана. Без китәбез, яулыгыгызны төшерерсез, яме? Менә объявлять иткәннәр, ә кая утырта халыкны, кая инде? Менә монда ук утырып карыйсыз инде, или басып бии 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 карыйсыз инде. Рәхәт бит, име? Ярар, бәйрәм, бәйрәм белән сезне. Татар радиосының ачык студиясе бара. Э, Монда безнең туры эфирда диджейларыбыз Рамил белән Назлыгөл, аларның э, әлегә кунакка килде Чәчкә. Э, Ничек кәефләрегез барыгызның да? Ой, кәефләр бик әйбәт. Мин үземне нинди дә булса бер танкта утырган кебек хис итәм. Шәп алай. Монда ничә төр техника карагыз. Мин телефоннан тегендәге радиодагы егетләр белән сөйләшеп утырам, сигнал дөрес килсен өчен. Шуннан соң мондагы тавышны карарга кирәк, мондагы кешеләрне ишеттерергә кирәк. Җитмәсә әле безнең уен коралларына да кушылырга кирәк. Менә мондагы кешеләр белән дә аралашмадык. Назлыгөл, синең ничек? Ә миңа калса, киресенчә, аквариумдагы сыман. Чөнки мин сөйлим генә һәм як-яктан кешеләр йөриләр, барысы да карыйлар, теге шыш-пыш киләләр һәм барысы да менә шушы безнең концертыбызны көтәләр. Шулай, хәзер Чәчкә белән дә аралашып алыйк. Чәчкә, менә бу җырны гитарага күптән җырлаганың булдымы инде? Аны гел сорап торалар. Хәзер инде гитара белән генә э, туган көннәргә чакыра башладылар. Теге элекке вакытта чакыралар иде, баян белән, шулай иттереп. Шулай иттереп кенә. Ә менә э, синең бит инде Татар радиосының студиясендә эфирга чыкканың бар. Ә менә мондый җирләрдә әле теге бик күп еш чыкмыйсың бит инде. Э, Кайсы теге күбрәк дулкынландыра? Э, миңа калса, хәзер мин бик дулкынланмыйм, бөтенләй дулкынланмыйм. Миңа рәхәт ничектер халык белән. Син тамашачыны үзең күрәсең, әйме? Күрәм, ә туры эфирда инде теге студиядә утырганда анда ничектер күбрәк дулкынландыра нигәдер. Менә, ә менә Назлыгөлнең ничек микән? Синең ничегрәк? Дөресен әйтергә кирәк, бу әле минем беренче эксперимент, беренче мәртәбә мин мондый ачык студиягә чыктым, миңа бик ошады һәм канда теге адреналин артканнан арта бара. Рәхмәт сиңа, җаным. Әлеге бәйрәм өчен җаваплы э, ТМТВ каналының баш мөхәррире Алмаз Гыйльметдинов. Алмаз, менә э, шундый сораулар бар име? Э, башка елларын ТМТВ премиясе була иде, ләкин мондый презентациясе булмый иде. Быел ник менә шулай оештырырга булдыгыз? Чөнки быел премиягә 5 яшь дип әйтергә кирәк, 5 ел шулай бит, шуңа күрә без бик каты әзерләнәбез премиягә һәм инде быелгы премия башка елларга караганда тагын да күңеллерәк, тагын да яктырак булачак һәм инде без Янәдән үзебезнең э, кунакларыбызны, премиянең кунакларын һәм инде э, телевизор караучыларны шундый премия белән сөендерәчәкбез, Алла бирсә. Менә премия дигәннән, э, әйдә менә бүген бит инде презентация, шуңа күрә бер генә серен чишә аласыңмы? Быелгы премиядә нәрсә булачак? Премиядә барысы да әйбәт булачак, чөнки нәрсә, нинди серләрен чишәргә? Ну, әлбәттә инде серләр чишеләчәк шул кичне генә, 5 апрель көнне. Кем, әлбәттә, шушы Сернең ачылганын сәхнәдән күрәсе килә икән, әлбәттә, рәхим итегез пирамидага 5 апрель көнне. Әйтәм ич, бу быелгы премия башка елларга беркайчан берничек тә ошамаячак, чөнки сез инде хәтта күрәсездер, менә быелгы безнең, әйтик, упаковка дигән әйбер, шулай бит, ул шундый язгы, ул шундый аңа карарга рәхәт, шулай бит, аны карагач ничектер шундый яз тәме керә, шулай бит, ә яз көне рәхәт хисләр, шулай бит, шуңа күрә Барысы да әйбәт була. Сезнең дә яз мөхитен э, тоясыгыз килә икән, 5 апрель көнне Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә көтә сезне Алмаз Гыйльметдинов. Әле алда барысы да хыялны юл яктыда кайнап була Гаилә поддержкасы. Веснайда кул чабабыз. Привет! Ул привет диде безгә. Менә э, хатының, тормыш иптәшең җырлаганда гел шулай карап торасың. Ә ничек сиңа гомумән шушы әйбер теге? Ошыймы сиңа менә ерактан төшереп, сокланып торуы? Конечно, әлбәттә, ул бит, бит минем хатын. Конечно, әле Веснага тагы да ошыйдыр, име? Шуңа күрә, әйдә төшер, комачауламыйбыз, яме? Без киттек. Яхшы көн, әле алда, әле алда, әле алда, бар хыяллар чынга аша, ышанганда, ышанганда. Дуслар, бу беләсезме кем? Бу бит Рафис Калимуллин. Кил! Ничек әле? Кил, йолдыз кабыз төннәремдә, кояшым Из, изге вәли дискотекында бөтен кызларның йөрәген яулап алган шул җыры белән былай иттереп, теге матур иттереп. Яра, Рафис, сәлам. Беренчедән, ә, ничек кәефләр, ничек хәлләр? Шәпски. Ә, менә бүген бәйрәм булачак бит инде безнең. Бүген дөресенә бәйрәм, ә, концерт. Бүгенге концертыңда кайсы җырларыңны җырлыйсың? Сөендер әле мине барлык тамашачыларны. Ә, бер җыр инде минем алмаштырмыйча калдырам мин аны, ул һәрвакытта да. Э, Син минем. Син минем ТМТ премиясендә быел җырлаячакмын. Ә икенчесе яңа җыр, аны мин әле җырлаганым юк иде. Э, сәхнәдә бары тик э, башка җирләрдә генә яздырылган яңа җырым. Синнән башка яши алмам дип атала. Менә ТМТ премиясе турында әйтеп уздың име? Ә, нинди номинациядә катнашасың быел? Нинди номинацияләрдә бәлки? Ел ташкыны. Ел ташкыны. Ел ташкыны. Ә, барыбыз да Рафис өчен җан атыйк, җәмәгать, шулай бит инде. Ә, менә хәзер безнең менә монда э, әле шундый сәүдә үзәкләрендә чыгыш ясаган бармы синең? Юк, беренче тапкыр. Бер, синең ТМТ премиясендә катнашу да беренче тапкыр, сәүдә үзәкләрендә дә, әйе. Алга таба тагын проектлар була, без сине чакырбыз, синең шул беренче тапкырың дәвам итәргә. Рәхмәт. Рәхмәт, Рафис, уңышлар, сине күзәтәбез моннан соң, яме? Монда ниндидер челлендж башлана ахыры. Бөтен кеше утыра башлады. Исәнмесез? Менә бу абый бик оста. Бик оста. Алайса күчеп утырыйк. Беренче рәт сезнеке булачак инде. Әйдә абый, утырыйк, сөйләшик. Ничек хәлләрегез? Бетте, Аллага шөкер. Беттеме? Нинди эшегез бар иде? Стройкада эшлим. Стройка. Хәзер тәмам төгәлләнде, име? Төгәлләнде. Менә монда бер менә монда бер мизгел бөтен халык, име? Менә сез дә апай урындыкларын җыеп килә башладыгыз. Бу нәрсәдән бу? Нигә шулай? Бу нәрсәдән психология кешенең шундый. Хәзер концерт башлана дигәч, А? Концерт башлана дигәч, беренче рәтләрне аласы килә. Е, беренче рәтләрне һәрвакытта да беренче буласы килә. Менә бу бәйрәм турында ишетеп килдегезме яки инде монда? Юк, инде ишеттегез. Атна буе татар радиосын тыңлыйбыз. Әйе. ТМТ премиясен карыйсызмы соң? Караячаксызмы? Караячакбыз, Алла бирсә. Апа, сез нишләп бер сүз дә эндәшмисез соң? Обычно ул сөйли. Обычно ул сөйли бөтен җирдә, әйме? Сез кушыласыз гына инде. Ярар, ярар. Менә, ярар, уңышлар сезгә, без киттек, яме? Сезгә әйбәт кенә карага. Килегез. Яхшы, Алла бирсә, киләбез, киләбез. Апа, сезнең белән дә аралашып алыйк инде. Исемегез ничек? Рәшидә. Матур помадаларыгызны сылап килгәнсез, сөртеп килгәнсез. Сөенеп килдек инде. Сөенеп. Сез ничек теге, монда берәр нәрсә алырга килдегезме яки инде э, теге белеп килдегезме? Белеп килдек. Телевизор аша белеп килдек. Татар радиосын һәрвакыт тыңлыйм мин. Һәрвакыт. Шундый чаралар Сезнең белән дус инде мин, татар Шулаймыни? белән бик шәп. Алайса без дә сезнең белән дус. Ярар, апа, тагын бер кат бәйрәм белән сезне, яме? Уңышлар сезгә. Киттек без, яме. Иҗади уңышлар телим, яме. Әнә, әнә тегенә карап, привет дигез. Яратабыз, татар радиосын бик яратабыз. Менә, апа, без дә сезне яратабыз. Ә без дә сезне яратабыз. Китәсе килми моннан. Что-то тамак ачты, Сафрага барып киләбезме әллә? Барып кайтыгыз монда гына ич. Әйдә, Сафра, әйдә, Сафрага барып килик. Са Сафра кебаб Южный сәүдә үзәгендә икенче катта. Чәйләре шундый тәмле. Ие, менә үлеп китәбез инде, барып чәй эчеп киләбез әле. Ә, Алмаз Гыйльметдинов әйтмешли теге. Коймаклар да бар. Ә бу Татар радиосының баш мөхәррире. Весна, а? А вон там кто поет там? Мама. А как ее зовут? Лиля. Лиля? Чәчкә ее ж зовут же. Молодец, Весна. Менә, алкышлагыз, кул чабыгыз. Без гел төшерә генә башлыйбыз. Рамил Айматдинов шундук килеп җитә дә безнең кадрга ямь кертә. Рамил, бу ягыңа басыйм әле. Синең дә киемнәрең LTB кибетеннән мәллә? Мин дә шуннан алган идем. Әйе, мин махсус сайладым. Әйе, сиңа. Ярар, ә, рәхмәт. Ә, ничек соң синең кәефләрең, ничек хәлләрең? Килеп җиттеңме исән-сау гына? Озак килдең? Озак килдем, бераз гына соңга калдым сезгә, чөнки әле Кремльдән булып кайттым. Мин бүген Кремльдә э, президентның кабул итүе э, хатын-кызларга багышланган концерт булды. Шуңа күрә бераз гына сезгә соңга калдым. Гафу итегез. Рамиль Кемович? Рамиль э, Фәридович. Рам, Рамиль Фәритович дип кына мөрәҗәгать итәргә кирәк икән, Кремльдә йөргән кешегә. Мәйтәм, күпме халык килгән сине карарга, дулкынланасыңмы? Әйе, әлбәттә, мин дулкынланам, чөнки минем өчен иң мөһиме кәефе, безнең тамашачыларыбызның кәефе. Яхшы. Ә без аларга кәефне э, күтәрергә тырышырбыз. Рәхмәт, Рамил, сиңа рәхмәт, син молодец, сиңа карап сокланам. Син минем кумир дисәм дә ялгыш булмас. Без сакалы җегетләр. Әйе, шуңа күрә. Дуслар, концерт бара. Сәхнәдә Рамил Айматдинов, ә минем янәшәмдә Ләйсән Гыймаева. Ләйсән, быел кайсы номинациядә катнашасыз ТМТВ премиясендә? Ой, мин белмим бит. Тамашачылар хәл итәчәк инде сезнең җиңүне, шулай бит? Әйе. Үз... Үземнең дә беләсе килә дөресен әйт. Шулайдыр, әйе. Үзегез нык дулкынланасызмы? Булат белән икегез. Ну, әле э, дөресен генә әйткәндә, дулкынлануга барып җитмәдек, чөнки бит әле э, бераз вакыт бар әзерләнергә. Менә бүген карап тордым, э, экранда иң яхшы дуэт номинациясендә дә сез икән, сез икәү анда бар икән әле, беләсезме? Моны белә идегезме? Юк, менә синнән беренче Менә, менә алар, әйе, менә шул номинациядә бәлки җиңерсез була бирсә, бәлки башкасында, гомумән алганда, менә күптән түгел клибыгыз дөнья күрде, 85 тулганда да шулай бит. Ничә карау җыйды, ничә просмотр булды YouTube'та? Так, просмотрлар әйбәт бара. Ну, менә э, ничә просмотр икән, мин бит инде анысын статистика алып бармыйм. Бу сорауны инде Булатка. Ә, Булатка. Кирәк булыр, әйе. Яхшы, аны күргәч сорыйм, ләкин хәзер сиңа иҗатка кагылышлы сорау. Э, кайчан яңа җырлар, кайчан яңа клиплар дип әйтик инде? Яңа җырларга килгәндә, э, без э, хәзер минем элегрәк җырлаган җырларны яңартып, яңа аранжировкалар эшләтеп, менә шуларны яздырдык һәм инде әкренләп э, интернет челтәренә куя барабыз. Мәсәлән, кайсысы? Мәсәлән, менә бүген җырлаячак э, Чын сөю дигән җырым, аннары соң Яшим синең кочагыңда дигән җырым, Җилгән йолдыз дигән җырларны яңартып. Әле шулай күптән түгел Таңсылу белән икегезнең җыры чыкты. Э, ансын берәр кая радиоларга бирү нияте бармы? Әйе, тиздән үзебезнең татар радиосында мартның уртасында китәчәк. Тыңлыйк, карыйк һәм инде сокланыйк. Рәхмәт, Ләйсән. Рәхмәт үзегезгә. Автор башкаручы Фирүзә. Менә монда биеп тора, әле автор башкаручы биюче дә әле ул шуңа өстәп. Ә, Фирүзә менә биюеңә кагыласы килә. Ә, хәзер дә биеп торасың. Сәхнәдә җырлаганда да менә ә, матур итеп биедең. Бу биюләрне озак өйрәндеңме? Юк, ул табигый чыга шулай. Ә, та... Бер дә өйрәнмәдем. Ә, үзеннән үзе импровизация. Сходу, сходу. Шулаймыни? Ох ты, малай, синдә алайса сәләт. Ярар, алга таба менә теге, ә, алга таба планнарың турында сорыйсы килә. Хәзер ТМТВ премиясе булачак, Алла теләсә, аннары соң алга таба күп ниндирәк планнар? Алга таба инде тагын да күбрәк эшләргә, тагын да матуррак җырлар язарга, тамашачыларны сөендерергә. Тагы да матуррак итеп движениеләр уйлап табырга, име, э, бию элементлары. Ә, Фирүзә, менә тагын шушы көннәрдә ә, яңа җырың чыгарга торамы әле? Әйе, э, тиздән булачак өр-яңа өч җырым. Шуларны чыгарачакмын, Алла бирса. Ничек сиңа, э, монда инде безнең теге южный тамашачысы дип әйтсәң дә ялгыш булмас, монда бит инде э, теге төрле төбәкләрдән килгәннәр, ничек алар барысын бергә җыеп алгач? Әйбәт. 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 Бер генә сүз, әйбәт, шәп, яхшы. Рәхмәт Фирүзә үзеңә, рәхмәт иҗатыңа, сиңа уңышлар, яме. Рәхмәт, рәхмәт. Менә концерт барганда вакыт табып рәхәтләнеп Хәмдүнә апа белән аралашып утырабыз әле. Сезгә дә әлеге бер кечкенә генә э, өлешен күрсәтәбез. Хәмдүнә апа, менә мондый э, концертларга карашыгыз нинди сезнең? Менә теге сәүдә үзәкләрендә ачык концертлар, э, бушлай тамашачылар кертелә торган. Ана күп халык җыелган, кызыксыналар мондый чараларны. Әлбәттә, аны оештырырга кирәк. Кирәкле кешеләр килгән, шулай бит? Әйе. Э, менә мондый чараларны үткәргәннәре юк иде бит. Бу яңалык халык өчен. Менә алга таба зур чаралар көтелә. Сезнең юбилей концертыгыз шулай бит? Э, шуңа өстәп әле тагын ТМТВ премиясе. Э, кайсына күбрәк теге дулкынланасыз? Үзегезнең сольный концерткамы яки инде премиягәме? Премиясенә дә үземнең концертка да һәрвакыт дулкынланам. Менә яшь вакытында беренче концертка ничек дулкынланып чыгам, хәзер дә мин дулкынланып чыгам. Хәзер дә шул ук хисләр, әйме? Әйе. Ул дулкынландыра, көн дә бит яңа зритель килә, кем тамашачылар килә. Әле шуны да өстәп әйтим, хәзер сәхнәгә чыгыр алдыннан, менә бүген дә әле дулкынланасыздыр хәзер, шулаймы? Дулкынланам, конечно. Ярар, Хәмдүр апа. Мондый, мондый чараларда беренче катнашам бит. Ә шулаймыни? Алайса сезнең дә дебют икән бүген, әйме? Әйе. Ярар, Хәмдүр апа, бик зур рәхмәт, сезгә комачауламыйбыз. Әзерләнегез. Рәхмәт сезгә. Хәмдүр апа Тимергалиева. Хөрмәтле дуслар, бүген 6 март, җомга көн һәм әлеге бәйрәмне э, припатины ТМТВ премиясенең презентациясен без инде җомга җыры белән төгәллибез. Э, сәхнәдә Хәмдүнә апа Тимергалиева. Ә бүгенгә шоу-биз тапшыруы үз эшен тәмамлый. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Шоу-биз без йолдызлар турында барысын да беләбез. Мин Гөлназ Сәфәрова бу атнаның төп яңалыкларын сөйләдем. Дуслар, безгә социаль челтәрләрдә дә язылыгыз һәм әлбәттә шоу-биз тапшыруын карагыз. Шоу-биз, без йолдызлар турында барысын да беләбез. Исән сау булыйк.